Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сез Мишән төп мәктәбенең махсус мәктәп тылы өчен әзерләгән чыгарылышын карыйсыз. Сезне мин, Нигамәтҗанова Дилә, Бахауев Марат сәламлибез. Борынгылар белем алуны энә белән кыю казыга тиңләгәннәр. Кешенең иң матур истәлекләре, иң изге хыяллары балачагы яки яшүсмер чоры белән бәйләнгән була. Менә шушы истәлекләр арасында мәктәп, укытучылар зур урын алып тора. Белем иленә җитәкләп, кем ияртеп алып барыр икән? Укырга да, язырга да кем зиһен бирер икән? Адашканда дөрес юлны кемнәр күрсәтер икән? Бу сорауларга җавапны без кайдан табыйк икән? Өлкәннәрдән, балалардан, әллә сорашыйк микән? Сорауларга җавап табу өчен сүзне Мишән төп мәктәбе директоры Закиров Дилүс Ридаил улына бирәбез. Безнең Мишән төп мәктәбе 2020-2021 уку елын 53 укучы, 18 педагог һәм 9 техник хезмәткәр белән башлап җибәрде. Инде шушы 53 укучыбызның 6 укучыбыз гел 5 билгеләренә генә өлгерә, 26 укучыбыз 4-5 билгеләренә фәннәрне үзләштерәләр. Инде белгәнебезчә 2020 елның март айлары илебездә килеп туган пандемия аркасында мәгариф өлкәсенә дәген зур гына үзгәрешләр кертте. Тиз араларда үзләренең эш форматын бөтенләй икенче төрле дистанцион форматта башкарырга кирәк булды укытучыларга белем бирү процессын. Шушы чорда нәтиҗәле һәм инде тиз арада яхшы итеп үзләштергәннәре өчен укытучыларга безне бу чорда аңлап, безнең мәктәп белән иңгә-иңтирәп үзебезнең эшчәнлекне алып баруда ярдәм иткәннәре өчен педагогларга, коллегаларыма һәм инде әти-әниләргә шушы чорда белем бирү процессын өзмичә, туктатмыйча аны тиешле дәрәҗәдә башкарганнары өчен бик зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Инде мәктәбебез эшчәнлегенә килгәндә, шулай ук тәрбия юнәлеше буенча безнең мәктәбебез районда 3нче урында тора. 9нчы класс укучыларының имтихан нәтиҗәләре буенча мәктәбебез Сәләтле балалар мәктәбеннән генә калышып, экзамен нәтиҗәләре буенча 2нче урында барабыз. Шулай ук инде белем бирү белән бер рәттән безнең инде түгәрәкләр эшләп килә, түгәрәкләр эшчәнлегенә килгәндә мәктәбебездә барлыгы 4 түгәрәк, вокал түгәрәге, туган якны өйрәнү, волейбол һәм суда моделирование түгәрәкләре. Бу түгәрәкләрдә укучыларыбыз дәрестән соңгы вакытларын бушка уздырмыйча, бик теләп һәм нәтиҗәле итеп башкаралар. Волейболчы егет-кызларыбыз шулай ук районда призерлар рәтендә йөри. Суда моделирование буенча укучыларыбыз Рафил Илхамович җитәкчелегендә Әлмәт шәһәрендә балык бистәсендә булган күп кенә республик күләмендәге ярышларда призлы урыннарны яулыйлар. Һәм шулай ук инде вокал буенча әле менә үткән атнада гына шулай ук инструменталь ансамбльләр белән җыр башкару номинациясендә укучыларыбыз Гөлгенә Наиловна җитәкчелегендә беренче урынны яулап кайттылар. Инде мәктәбебезнең төп юнәлешләре буенча белемнәрен тагы да үстерү, аны арттыру, камилләштерү максатыннан бик теләп укучыларыбыз катнашалар фән олимпиадаларында. Районда үткәрелгән фән олимпиадалары буенча без татар теле буенча 4 беренче урын, рус әдәбияты буенча 2 беренче урын һәм инде рус теле буенча 1 3нче урынга лаек булдык. Мифтахова Зөһрә, Тимербаева Азалияләр республика күләм олимпиадада призер булуга ирештеләр. Инде мин укучыларыбызга һәм аларны укыткан укытучыларга киләчәктә дәген бу юнәлештә эшчәнлекләрен дәвам итәргә һәм инде Алла бирсә бердәмлектә эшләп, бер-беребезне аңлап эшләп, яңадан дагын ул булмасын спорт өлкәсендә, ул булмасын укыту, тәрбия юнәлешендә инде бергә бердәм булып зур уңышларга ирешербез, бары тик алга атларбыз дигән өметтә калам. Шулай ук инде безнең мәктәбебез укыту һәм тәрбия процессыннан тыш инде хезмәт белән дәген шөгыльләнә. Безнең инде 2 сутылык теплицада хезмәт итәбез, кыяр үстереп сату белән шөгыльләнәбез инде. Монда безнең төп эшне алып бара инде менә завхозыбыз Нуруллин Илшат абый, техник персоналларыбыз, аларның бөтенесенең дәген монда зур өлешләре керә. Һәм инде менә шушы үз бакчасында дип әйтергә кирәк, биләмәсендә товар җитештереп сату буенча безнең мәктәбебез инде 2020 ел нәтиҗәләре буенча беренче урынны яулады.
Biz indi үзебезнең дип әйтергә кирәк, менә бюджетка дип әйтәбез 164 мең керем керттек. Һәм инде бу акчаларны мәктәп кирәк-яракларына, һәм инде үзебезгә кирәк булган һәрбер әйбергә кулланабыз дип әйтергә кирәк. Быел дагын бу эшчәнлекне алып барабыз. Безнең инде менә январь аенда чыгарылып теплицага орлыклар чәчелде. Инде Алла берсә, беренче җимешләрне менә бу 2021 елның март ахырларында инде күрербез. Һәм Алла берсә, яңадан дагын сатуга чыгарбыз дигән өметтә торабыз. Үзгәрешләр һәм яңалыкка омтылулар мәктәбебездә бар, Аллага шөкер. Әле укучыларыбыз саны дагын җитәрлек, педагогик состав тагын тулы көчендә эшләп килә. Инде президентыбыз указы нигезендә 2021 ел безнең туган телләр елы дип игълан ителде. Һәм инде мин үзем шәхсән мәктәпнең дәген бу юнәлештә эшләве иң беренче чараларның берсе булырга тиеш дип саныйм. Үзебезнең укучыларыбызга туган телендә белем бирү, аны онытмаска, аның гореф-гадәтләрен искә алу, камилләштерү һәм инде бу максаттан менә атна саен дип әйтергә кирәк, мәктәбебездә төрле чаралар үткәрелә. Һәм инде бу елны дагын нәтиҗәле итеп, шушы планлаштырган планнарыбызны тормышка ашырып, куйган максатларыбызга ирешеп, киләчәктә дәгән мәктәбебез данын алга күтәреп, матур итеп яшәрбез, эшләрбез дигән теләктә калам. Мәктәп туган җир җылысын бирүче, балачак һәм үсмер еллар истәлеген саклаучы, еллар дәвамында үзенә чакырып, олылап каршы алучы изге йорт ул. Үз мәктәбенең тарихын белмәүче авылның киләчәге өметсез диләр. Мәктәп авылның йөрәге, аның йөзе. Телевизор караучы тамашачыларыбызны үзебезнең мәктәбебез белән таныштырып үтик әле. Музей эшчәнлеге, музей педагогикасы укучыларга патриотик тәрбия бирүдә, ватанга, гаиләгә ихтирам хисләр тәрбияләүдә, милли гореф-гадәтләребезгә сак караш формалаштыруда, буыннар арасындагы бәйләнешне ныгытуда, хәтерне саклауда рухи-әхлакый тәрбия бирүнең бер алымы. Укучылар белән бергә экспонатлар, фотосурәтләр, хатлар, документлар җыйдык, истәлекләр язып алдык. Музейга материаллар җыю мәктәп эшегенә түгел, бөтен авыл халкы эшенә әйләнде һәм уртак хезмәт нәтиҗәсе буларак туган якны өйрәнү музее ачылды. Мәктәп музее статусы бирелде, таныклык тапшырылды. Музей материаллары, эзләнүләр, нәсел шәҗәрәләре, гомуми педагогик эшчәнлеге 1000 елдан артык булган укытучылар династияларын барларга ярдәм итте. Туган як турында өйрәнгәндә әби-бабаларыбызның мәгънәле тормышын күрсәткән шөгыльләрен, һөнәрләрен, гореф-гадәтләрен балалар күңеленә салып калдыру кирәк. Безнең мәктәпнең туган якны өйрәнү түгәрәге инде 2 елдан артык эшләп килә. Шушы еллар эчендә авыллар тарихи үткәнебез елдан-ел бай тулылана бара. Туган якны өйрәнү эшенә барлык укытучылар һәм укучылар тартыла. Түгәрәккә 10 укучы йөри. Алар туган якны өйрәнү эшчәнлегеннән тыш эзләнү, тикшеренү, экспозицияләр ясауда катнашалар. Без үзебезнең авылның, төбәкнең тарихын өйрәнү юнәлешендә республика күләмендәге бәйгеләрдә дә катнашабыз. Музеебездә Бөек Ватан сугышы чорына аеруча күп урын бирелгән. Балалар үз әби-бабаларын танып, үзләре дә алар кебек булырга тырышалар. Ветеран укучыларның, элекке укучыларның истәлекләре, уку алдынгыларның фотографияләрен тупладык. Пионер тарихына караган экспонатлар, бараклар, галстуклар, быргы, һәм укучы формаларын урнаштырдык.
Тәрбия эше укучы шәхесенә һәм мәктәптә аның үсеше өчен шартлар тудырырга педагоглар һәм укучыларның үзара, балаларның бер-берсе белән, педагоглар һәм ата-аналарның укучылар белән хезмәтләшлегенә нигезләнгән. Мәктәптә мөгаллимнәрнең бурычы мәктәпне бала өчен уңайлы һәм җылы икенче йорт итү. Анда һәр балага җанлы теләгән эш табу, аларны кыерсытмау һәм аңларга тырышу. Нигездә, тәрбия эше район балалар һәм яшьләрне тәрбия программасы юнәлешләренә нигезендә этаплап үткәрелә торган класстан тыш эшләрнең эчтәлеге, форма һәм чаралары планлаштырылды. Линейкада атна буе мәктәп күләмендә кизү торган укучылар чыгыш ясый. Мәктәп яңалыклары, район, республика яңалыклары белән таныштырыла. Район, республика конкурсларында, ярышларда актив катнашучыларны котлыйлар. Мәктәп күләмендә уздырылучы айлыклар һәм планнар әйтелә, үткәннәренә нәтиҗәләр ясала. Соңыннан атна буе кизү торган класс үзләренең концерт номерларын тәкъдим итәләр. Мәктәбебез коллективы балаларга белем һәм тәрбия бирүдә зур көч куеп эшли. Безнең төп максат укучыларны урта мәктәптә уңышлы гына укып китәрлек итеп әзерләү, заман шартларына яраклашкан шәхес тәрбияләү. Мишән мәктәбенең укыту системасы районда гына түгел, республикабызда яхшылар рәтендә. Бу, әлбәттә, коллективның иҗади хезмәт традицияләрен саклап хәлдә укытуның инновацион формаларын урынлы һәм уңышлы кулланып белем бирү нәтиҗәсе. Без олимпиадаларда, иҗади конкурслар, фәнни-гамәли конференцияләрдә җиңү яулаучы укучыларыбыз һәм үз эшләрен чын осталары булган укытучыларыбыз белән горурланабыз. Укыту эшен планлаштыру максатыннан атна саен директор алды методик киңәшмәләре уза. Методик берләшмә утырышларында һәр фән укытучысының календар тематик планнары карап раслана. Методик совет тарафыннан олимпиада, конкурс, интеллектуаль фән атналыклары катнашу графиклары төзелә. Үзебезнең тәҗрибә белән уртаклашабыз. 2019-2020 уку елында мәктәбебездә 55 укучы укыды. 9 сыйныфны 7 укучы тамамлады. 2020-2021 уку елында Мишән төп мәктәбебездә 53 укучы укый. Шулардан 3 укучы икенче чирек нәтиҗәләре буенча гел бишле билгеләренә генә өлгерде. 9 сыйныф укучылары Мифтахова Зөһрә, Хайруллина Әдилә, 3 сыйныф укучысы Яруллина Язгөл. Зөһрә 1 сыйныфтан бирле гел бишлегә генә укый. Олимпиадаларда, ярышларда, конкурсларда актив катнаша. Һәр елны район күләмендәге олимпиадаларда призлы урыннар яулый. Быелгы уку елында муниципаль этапта татар теленнән беренче республикабызда призер булды. Шулай ук район күләмендәге фән олимпиадаларында быел 8 укучыбыз алдынгы урыннар алдылар. 3 сыйныф укучысы Яруллина Язгөл математикада муниципаль этапта беренче урын алды. 5 сыйныф укучысы Тимербаева Азалия муниципаль этапта татар теленнән беренче республикада призер булды. 8 сыйныф укучысы Нигъмәтҗанова Әдилә һәм 7 сыйныф укучысы Нигъмәтҗанова Камилә рус әдәбиятыннан беренче, Нигъмәтҗанова Камилә рус теленнән 3-нче, 6 сыйныф укучысы Зарипов Газиз һәм 7 сыйныф укучысы Хадиев Илназар татар теленнән беренче урын алып, республикада да көч сынаштылар. Мин Тимербаева Азалия Рами кызы. Яңа Мишән авылында яшим.
Мишән төп мәктәбенең 5-нче сыйныфында белем алам. Без сыйныфыбыз белән дус тату укыйбыз. Барыбызның да киләчәктә мәктәптә ныклы белем алып, киләчәктә туган ягыбызга кирәкле шәхесләр булып үсәсебез килә. Шуңа күрә бар көчебезне укуга бирергә тырышабыз. Мин үзем бар фәннәрне яратып укыйм. Шуның нәтиҗәсе буларак чирек билгеләрем дә яхшы. Татар теле минем туган телем. Үз телемне өйрәтүче фән миңа аеруча якын. Башлангыч сыйныфларда укыганда ук туган телдән төрле конкурс чараларда, фән олимпиадаларда катнаштым. Быел исә олимпиаданың муниципаль этабында җиңеп, республикада призер булу бәхетенә ирештем. Билгеле, бу җиңел генә бирелгән җиңү булмады. Моның өчен тырышырга, өстәмә материалларны үзеңнән дә күп өйрәнергә кирәк. Нәрсә булса да халык мәкалендәгечә, хезмәте ачы булса да җимеше татлы. Ирешкән уңышымда укытучыларның да хезмәте зур. Аларга һәм барыбызга да сәламәтлек, хезмәт уңышлары теләп калам. Әле 1 сентябрь иртәсенә генә мәктәп бусагасын тәүге мәртәбә атлап кергән нәни дусларыбыз бүген 1 җиңүләрен бәйрәм итәләр. Хөрмәтле укучылар, әти-әниләр, килгән кунаклар, бүген бездә зур бәйрәм. Әлифба бәйрәме. 1 сыйныф укучылары үзләренең яраткан дәреслекләре белән саулашалар. Күчкәнме бу залга дөньяның бар яме, күңелләр түрендә әлифба бәйрәме. Бу матур бәйрәмгә кушылсын дус әйдәре, дөньяны гөрләтсен әлифба бәйрәме. Алтын яуган көзге көндә тыйнабыз класска, әлифбаны кулга алдык, сөендек шул чакта. Әтием дә, әнием дә бу көнне бик көттеләр. Балалардай дулкынланып, мине озатпа килделәр. Мин Ясмина Тараш кызмен, барсына да өлгерә, җырлыйм, биим, дәресемне дә бик оста сөйләп бирәм. Алдымга буласым килә, тырышам бар көчемә, тәртипле күпне бел, дип масат куйдым үземә. Ике абыям барары зур хәзер апа. Берен әниямә бурышырга мин әзер. Бүген бездә зур бәйрәм, һәммәбез дә шатбызны. Соңгы битен укыдык кичә бабызның. Без бит инде һәммәбез дә укый яза беләбез. Моның өчен әлифбага бик зур рәхмәт диябез. Әлифба бәйрәме безгә рәхим. Исәнме әлифба. Минем кадерле нәни дусларым, хөрмәтле әти-әниләр, мөхтәрәм кунаклар. Бүген без укучы гомерендә бер генә тапкыр җыелган бәйрәмгә җыелдык. Әллә кайчан 1 сентябрь бүтән гаиләгез белән көтеп алган идегез. Хәрефләрне тану, алардан шикләр, сүзләр төзү, укырга өйрәнү өчен булмады. Әмма сез югалып калмадыгыз, тырыштыгыз, өйрәндегез. Әйе, әлифба баланың 1 уку китабы. Мәктәп бусагасын атлап кергәч тә, ул туган телебез хәзинәсен шушы китап ярдәмендә өйрәнә башлый. Мишән төп мәктәбендә 4 башлангыч укытучысы 22 укучыга белем бирә. Алар бер-берсе белән аңлашып, ярдәмләшеп эшлиләр. Һәр укытучының үз алымнары, үзенә хас эш юнәлешләре бар. Башлангыч классларда укыту программасына нигезләнеп, укучыларның сәләтләренә индивидуаль якын килеп, һәр фән буенча дәреслекләр сайланды. Барлык укытучылар да кайткан яңа дәреслек һәм программалар белән эшли. Һәр укытучы үзенең профессиональ һәм методик белемен күтәрү өстендә күп көч куя. Укытучыларның күбесе дәресләрдә проблемалы укыту һәм инновацион технологияларга нигезләнеп эшлиләр. Шул ук вакытта шәхескә юнәлтелгән һәм сәламәтлекне саклау технологияларына таяналар.
Беренче класста укыту федераль дәүләт белем бирү стандарты нигезендә башланып китте. Берсеннән-берсе уздырып матур итеп язарга, дөрес санарга, яхшы уку серләренә төшенделәр. Үзләре белән дә танышып алыйк әле. Мин Гамазар Муса, 2-нче сыйныфта белем алам. Без сыйныфта 10 укучы, сыйныф җитәкчебез Гөлсинә Расимовна. Ул безне бердән дус класс итеп туплап белем һәм тәрбия бирә. Төрле темаларга тәрбия сәгате, сәяхәт очрашулар үткәрүдә үзәктә торабыз. Мин Ярул Назгөл, 3-нче сыйныфта белем алам. Без сыйныфта 3 укучы, сыйныф җитәкчебез Илюза Маратовна. Ул безне бердән дус сыйныф туплап, тирән белем һәм тәрбия бирә. Төрле темаларга кызыклы тәрбия сәгатьләре, очрашулар үткәрү, бәйрәм чараларын оештыруда актив катнашабыз. Уку юлы дәвамында вокал, көрәш төрекләрендә шөгыльләнеп, үзебезнең сәләтебезне үстерәбез, сәламәтлегебезне ныгытабыз, шахмат белән дә кызыксынабыз. Төрле конкурс бәйгеләрендә дә бик теләп катнашабыз. Мәсәлән, русский медвежонок, кенгуру уен конкурслары, чистакуллар экологик рәсем конкурсы. Мин Ярул Назгөл төрле олимпиадаларда катнашып, призлы урыннар яуладым. Республика күләм эрудит олимпиадасында татар теленнән 1-нче, инглиз теленнән 2-нче урынга, районда 3-нче сыйныфлар арасында математика фәненнән уздырылган олимпиадада 1-нче урынга лаек булдым. Мәктәптә оештырылган спорт ярышларында 2-нче урыннарны яуладым. Саба үзәк китапханәсе оештырган Җәги китапханә конкурсында әдәби алан проектында катнашып дипломга ия булдым. Яңа Мишән авыл китапханәсе белән дә хезмәттәшлек итүне дәвам итәбез. Мубараков Альмер, Аскаров Илзәр китапханәдә оештырылган укуларда, акцияларда катнашып, диплом, сертификатлар алдылар. Мәктәп күләм фән айлыкларында, конкурсларда катнашып, рәхмәт хатлары алабыз. Тәнәфес вакытларында домино уйныйбыз, китапханадан журналлар алып чыгып, баш ваткычлар, ребуслар шишәбез. Менә шулай күңелле яшибез без. Математика фәне төп фәннәрнең берсе, теорик яктан да, практик яктан да иң кирәклесе. Менә шушыны аңлап, үз фәненә кызыксыну уяту өчен бөтен тырышлыгын биреп балаларга хезмәт итүче укытучы Хайруллин Тахир Әгъләмҗанович бар безнең мәктәптә. Хайруллин Тахир Әгъләмҗанович югары уку йортын тәмамлап үзенең туган авылы Иске Мишәнгә кайта. Бүгенге көндә безгә математика фәнен укыта. Аның һәрбер кагыйдәне барып җитәрлек итеп аңлатуы, пөхтәлеге, төгәллеге сокланырлык. Укытучыбызның методикасы гади генә, акбур һәм такта. Ул тактага да тәртип белән язуны, сызыкны линейка белән сызуны таләп итә. Дәрестә сөйләшеп, ниндидер чит эшләр белән шөгыльләнү булмады. Анда уйлар башка килмәгәндер дә. Чөнки каршыбызда тырышып математика диңгезендә йөзәргә өйрәтүчебез бар. Дәрескә һәр вакыт елмаеп, кайгы борчуларын коридорда калдырып тора. Бер вакытта да укучыларны начар яхшыга бүлми. Яхшы укучымы, начар үзләштерүчеме, барысы да бергә, бердәм эшлиләр. Ого буенча да нәтиҗәләр кулланырлык. Беренче бишлектән төшкән юк. Рус теле һәм әдәбияты укытучысы Сидикова Равия Рафаэль кызы бөтен тырышлыгын куеп, иҗади сәләтен эшкә җигеп, рус теле һәм әдәбиятыннан укучыларга белем бирә. Эшли башлагач, алган белемнәре белән генә чикләнеп яшәргә тиеш түгел кеше, дип уйлый мөгаллим. Уздырган әңгәмәләре, биргән һәр дәресе кызыклы булсын, балаларны мавыктыргыч мәгълүматлар биреп шатландырсын өчен ул көндә үз белемен күтәрү өстендә эшләргә тырыша. Мәктәп тормышын Казанында кайный. Дәресләрдә үстерешле эш алымнары куллана. Дәресләрдә сүзлек һәм хәтер диктантлары язып, аерым укучыларга өстәмә эш төрләре тәкъдим итеп карый. Укучысындагы уңай үзгәрешләрне күрү укытучы өчен зур шатлык. Белем һәм тәрбия бирүдә югары сыйфатка ирешү өчен укучының сәләтле һәм тырыш булуы белән бергә укытучының да үз эшенә иҗади якын килүе. Тәрбия чарасы барышында фән яңалыкларын, алдынгы педагогик тәҗрибәне нәтиҗәле файдалана белүдә зур әһәмияткә ия. Сыйныф җитәкчеләре эшчәнлекләрендә заманча информацион технологияларда куллану югары нәтиҗәләр бирә. Тәрбия һәм укыту барышында класс җитәкчесенең төп таянычларыннан берсе ата-аналар комитеты. Ата-аналар белән эш иткәндә класс җитәкчесе түбәндәге чаралардан файдалана. Гаиләдә укучының өендә әңгәмәләр үткәрә. Укучының әти-әнисен мәктәпкә дәшә. Ата-аналар комитетын оештыра. Алар белән җыелышлар
укучылар әңгәмәләр үткәрә. Балалар һәм яшүсмерләрнең сәламәтлеге торышы булачак әти-әниләрнең сәламәтлеген саклау мәсьәләләре гомумдәүләт бурыч булып тора. Барысы сәламәт шәхес кенә көндәшлеккә сәләтле була һәм ул тормыш куйган сорауларга җавап таба алачак. Хәзер мәктәпләрдә сыйныф җитәкчеләренең турыдан-туры катнашында сәламәтлекне саклау юнәлдерелгән байтак кына программалар һәм ведомствоара профилактик проектлар гамәлгә ашырыла. Шуны истә тотып, мәктәпнең сәламәтлек программасы булдырылды. Һәр сыйныф җитәкчесе үз классындагы укучыларның сәламәтлек торышын ачыклап, диаграмма булдырды, классның сәламәтлек программасын төзеде. Укытучылар да укучылар белән бер рәттән ГТО нормалары тапшырдылар. Россия чаңгы юлы бердәм көнендә дә бик теләп катнаштылар. Уку белән бер рәттән мәктәбебездә укучыларны түгәрәкләргә тарту, балаларның буш вакытларын файдалы һәм кызыклы итеп үткәрүдә алгы планга куелган. Бүгенге көндә вокал, туган якны өйрәнү, волейбол, судомоделирование түгәрәкләре гөрләп эшли. Түгәрәкләргә тартылмаган бер генә балада юк. Хәзерге заман таләбе тирән белемле, тиз фикерләргә һәм иҗади эшләргә сәләтле кешеләр тәрбияләү. Бу безнең иң мөһим бурычыбыз. Һәр укучыда нинди дә булса бер шөгыльгә сәләт булмый калмый. Тик аны ачыклый һәм таба белергә генә кирәк. Балаларга музыка, җыр тәрбиясе бирүнең бай традициясе хәзер тагын да югары үсеш алды. Сәнгатькә гашык балаларның саны бик күпкә артты. Шуны истә тотып, ел саен яшь талантларны ачыклау максатыннан мәктәп күләмендә өстәмә белем түгәрәге оештырыла. Җитәкчеләре Хәзиева Гөлвина Наил кызының зур тырышлыгы белән төрле район, республика конкурсларында җиңүләре бар. Алар анда җырларга гына өйрәнеп калмыйча, төрле уен коралларында уйнарга да өйрәнәләр. Шунысы сөенечле. Мәктәпкә спонсорлар ярдәме белән курайлар, бәрмә уен кораллары кайтарылды. Моның өчен укучылар өлеше кергән һәркемгә мәктәп җитәкчесе Закиров Дилюс Ридаилевичка зур рәхмәтле. Җитәкчеләре Хәзиева Гөлвина Наил кызының зур тырышлыгы нәтиҗәсендә аларның республика күләм Бөркетләр очарга өйрәнә патриотик җырлар конкурсында 3нче урын, районара безнең белән җырлы җыр конкурсында 2нче урын, районда узган Талант Фест конкурсында 1нче һәм 3нче урыннар кебек җиңүләре бар.
Баланың сәламәтлеге нык булуы мәктәптә яхшы укуга нигез булып тора. Спорт уеннары балаларда көчле, җитез, шыдам, кыю, тәртипле булу кебек сыйфатлар тәрбияли. Хәрәкәт күнекмәләрен үстерә торган барлык төр уеннары баланың физик үсешенә генә түгел, акыл үсешенә дә уңай йогынты ясый. Башка авылларны әйтә алмыйм, әмма безнең мәктәп егетләре һәм кызлары волейбол белән җенләнгән. Балаларны физик яктан тәрбияләү максатыннан Ибрагимов Рамил Зөфәр улы җитәкләгән волейбол түгәрәкләре нәтиҗәле эшләп килә. Спорт бәйрәмнәрендә, хәрәкәтле уеннарда һәм ярышларда бик теләп катнашалар. Без барыбыз да сәламәтлек үзебезнең кулда дигән девиз буенча яшибез. Спорт яратучы балаларга биредә бөтен кирәкле җиһазлар бар. Уку елының яртысы гына узды әле, ә безнең укучылар районда ярышларда катнашып призлы урыннарга лаек булдылар да инде. Дәресләрдән соң мәктәп проекты буенча мәктәптә бүген фәнни-техник иҗат юнәлеше буенча судомоделирование түгәрәгендә 15 балалар шөгыльләнә. Балаларны техник юнәлешләргә тарту заман таләбе ди түгәрәк җитәкчесе Мөбарәков Рафил Илхамович. Иң элек бу гамәл үсмерләрне урамда йөрүдән тыя һәм иҗади мөмкинлекләрен үстерергә булыша. Техник белгечлекле һөнәрләрне сайлауда зур ярдәм була ала. Түгәрәк 1-2 генә ел элек эшли башласа да, нәтиҗәләр күзгә күренерлек. Хадиев Илназар Сафиуллин Алмазның республика күләмендә 1-2 урыннары бар. Патриотизм темасы, илне саклау темасы бер вакытта да картаймый. Ул мәңгелек тема. Февраль айы Мишән төп гомум бирү мәктәбендә хәрби патриотик тәрбия айлыгы дип игълан ителде. Айлык кысаларында күп кенә чаралар үткәрү планга кертелгән. Чараларда мәктәпнең һәр укучысы бик теләп катнаша. Айлык барышында спорт ярышлары, волейбол, баскетбол, пионербол, чаңгы ярышы, идәннән этелү, турникта тартылу һәм башка ярышлар аерым программа нигезендә үткәрелә. Бүгенге көндә укучылар арасында автомат сүтеп җыю һәм командалар арасында волейбол ярышы оештырылды. Әлеге чорда мәктәп укучылары ватан сакчыларына багышлана дигән тематик стенд ясадылар, стена газеталары чыгардылар. Ватан сагында дигән рәсемнәр күргәзмәсе, әтиләр ватан сакчылары дигән фото күргәзмә әзерләнде. Укучыларның иң көтеп алганы хәрби патриотик айлык кысаларында аҗаган уены. Укучылар өчен беренче ярдәм күрсәтү, граната ату, мина эзләү һәм башка ярышлары каралган. Бу айлыкны үткәрүдә Ибрагимов Рамил Зөфәровичның көче бик күп керә. Тәрбия өлкәсенең бер тармагын тәшкил иткән Ушкан балалар оешмасы турында әйтмәсәк дөрес булмас минемчә. Балалар оешмалары иҗтимагый хәрәкәтләрен бер өлеше. Алар яшь буыны тормышка әзерләүдә, аның хокукларын яклауда зур әһәмияткә ия. Мәктәбебездә Ушкан балалар оешмасы эшләп килә. Һәр укучы яшь үзенчәлегенә карап билгеле бер оешмада торырга тиеш. Ел дәвамында һәр көнне игелек кыл дигән девиз астында педагог оештыручы Миләүшә Салиховна җитәкчелегендә максатчан эш алып барабыз. Оешмабызда кызыклы мавыктыргыч чаралар еш үткәрелә. Истабар һәм Варис отрядларына өлкән сыйныф укучылары үз теләкләре белән әйдәманнар булып билгеләнделәр. Һәр атнаның дүшәмбе көнендә дәресләргә кадәр әйдәманнар үз отрядларына булып оешманың яңалыклары белән таныштыралар, кызыклы мавыктыргыч уеннар оештыралар, җырлар өйрәтәләр. Дәресләр арасында булган тәнәфесләр дә мавыктыргыч уза. Әйдәмәннәр тарафыннан сәләт саба биюләре, татар халкының күңелле күмәк уеннары, тематик бәйрәмгә багышланган җырлар өйрәнелә. Уку елы дәвамында үткәрелгән сборлар активлыгыбызны арттыруга, белемнәребезне ныгытуга зур ярдәм итә. Хезмәт юнәлешендә дә файдалы эшләр башкарабыз. Өмәләрдә актив катнашып, мәктәбебез территориясын чиста тотабыз. Авылыбыздагы чишмәләрне, Бөек Ватан сугышында катнашканнар истәлегенә куелган обелиск тирәләрен һәр вакыт тәртипкә китерәбез. Кышлар ашханәсе конкурсы оештырып, җимлекләр куеп, даими рәвештә җимнәр салып торабыз. Март-апрель аенда кышлар айлыгы барышында сыерчык ояларына конкурс оештырыла. Уку елы дәвамында район һәм республика күләмендә үткәрелүче конкурсларда, акцияларда актив катнашып киләбез. Уку елы дәвамында укучыларның барысы да кайнар ризык белән тәэмин ителде. Барлык укучылар өчен дә 2 тапкыр мәктәп ашханәсендә туклану оештырылды. Мәктәп бакчасында үстерелгән яшелчәләр ел дәвамында балаларга бушлай ашатыла. Тулаем алганда азыкның сыйфатыннан укучылар канәгать. Авыл мәктәбен мәктәп яны тәҗрибә участогыннан башка күз алдына да китерү кыен. Бакча безне хезмәт сөяргә, эш белән чыныгып үсәргә өйрәтә. Эше барның ашы бар диелә халык мәкалендә. 65 сотыйлы участогыбыздан нәтиҗәле файдаланырга тырышабыз.
Мәктәп коллективы һәм укучылар тырышлыгы белән яшелчәләр, җиләк-җимеш үстерәбез. Тирә-юнебезне төрледән-төрле чәчәкләр белән бизибез. Быел мулдан кара миләш, алма, кызыл һәм кара карлыганнан кайнатма әзерләдек. Кәбестә һәм помидор ишелеп уңды. Аны тузлап, төрле салатлар ясап куйдык. Ел буена эшләүче 2 сотылы теплица авылда гына түгел, бөтен районда аерым урын алып тора. Орлыклар январьда ук чәчелеп, мартта яңа җитешкән кыяр ашый башлыйбыз. Артканы район халкына да тәкъдим ителә. Саба районында бардыр бер авыл Мишән диләр. Авылның бер пишмагында шәп мәктәп тә бар диләр. Ул мәктәпнең һич онытмам гаҗәеп дәресләрен, ашханәсен, бәйрәмнәрен һәм дә тәнәфесләрен. Зурмы дисәң, зур түгелдер. Бу мәктәп бик кечкенә, әмма белем чыганагы кечкенә түгелдер һич кенә. Монда һәр ел белем ала бик сәләтле балалар, белемнәрен арттырып, алга үрләп баралар. Һәр мәктәп тормышта һәм җәмгыятьтә үз урыннарын тапкан шәхесләр белән горурлана. Ә без мәктәбебез белән горурланабыз. Шушы мәктәптә тирән белемле, зыялы укытучылардан белем алуыбыз белән без чиксез бәхетле. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз сезнең белән, хөрмәтле телевизор караучылар. Хушыгыз, дуслар.